Килегез, рәхим итегез Микулайга. Мин көтелмәгән нәрсәләрне. Фильмны беренче тапкыр карау, ул бит беренче мәхәббәт кебек. Квасный сливочный пломбир присутствует тут. Кешеләр әллә нинди катламнарга кирип китеп, баш мийләрен кытыклап, чыгып. Әлеге фильмны карап, безнең тамашачы нәрсәләр көтә микән? Менә аларның фикерләрен белик әле бездә. Ул фикер, ул җавап әлеге кинога чакыру кебегрәк яңгырасын. Микулайга килегез, Микулайны карагыз. Бу кино миңа калса Татарстан өчен, региональный кинолар өчен вообще прямо топ потолок просто вот, хәзерге моментта. Я верю в творчество Ильшата и сейчас предвкушаю, что действительно у него получилось нечто стоящее. Это стоит посмотреть и смотреть на него как на будущее, как настоящее и будущее татарстанского кинематографа. Приходите на Микулая. Мин татар киносыннан бик зур өметләр баглыйм. Менә кино ул шул дәрәҗәдә минем фикеремчә кешенең милли үзаңын үстерә торган әйбер. Минем татар киносын күрәсем килә нәкъ менә. Югары дәрәҗәдә, дөнья күләм дәрәҗәдә. Я думаю, что какой-то будет новый уровень нашего, значит, производства кинофильмов, потому что Ильшат себя уже показал до этого. Этот фильм уже завоевал несколько призов на разных личных фестивалях. Так? Нам важно показать и руководству республики, и вообще нашему народу, что наши люди могут снимать фильмы на должном, на профессиональном уровне. И вот Ильшат для этого, как говорится, эта премьера нам нужна. Я как кинематографист это говорю. Мин бары тик татар фильмына яңа өметләр баглап, ниндидер үземә яңа ачышлар көтеп калам. Бу инде ниндидер бүтән форматта, бүтән сыйфатта булыр дигән өметтә калам. Микулайга килергә кирәк. Менә әйтәгез, мин сезгә дөресен әйтәм, яхшыны да, начарны да чагыштырырга кирәк дибез бит, әйме? Ләкин бу очракта Ильшат Рахимбайның һәр фильмы берсеннән берсе яхшы һәм Микулайга обязательно килергә кирәк. Мәҗбүри рәвештә карарга тиеш. Татар халкы мондый киноларны карарга тиеш. Ильшатка уңышлар, премьерасы уңышлы булсын, аңа исәнлек, саулык, яңа кабат киноларга чакырсын. Ильшатик, мин сиңа уңышлар телим. Беренче генә булмасын, 3нче, 10нче, 20нче. Чын күңелдән әйткәндә, бу премьерадан мин көтәм яңа яхшы кино. Чөнки Ильшат моны булдыра ала, Ильшатның командасы моны эшли ала. Әйе, мин өмет итәм, монда сценарий яхшы дип. Һәм әлбәттә артистлар да көчле бит инде. Аны без Сухаруковны беләбез, яратабыз. Һәм татар халкының керәшеннәре турында аерым кино төшерү. Аларның традицияләрен күрсәтү бу ничә кызыклы. Килегез, рәхим итегез Микулайга. Мин көтәм рәхәтлек, мин көтәм көтелмәгән нәрсәләрне, чөнки бу Рахимбай. Һәм көтәм менә бу вулкан килеп безнең иншалла киностудияләрнең шулай гөрләп үсүенә чишмә башы булсын иде. Амин. Амин. Мин беренче чиратта барлык тамашачыларга кызыгып карыйм, чөнки мин бу фильмны инде күргәнем бар премьерага кадәр. Күргәнең бар. Һәм фильмны беренче тапкыр карау, ул бит беренче мәхәббәт кебек. Бу хисләрне бер нәрсә белән дә бутап булмый. Һәм мин барлык тамашачыларга бүген ләззәтләнеп, шушы хисләрне сеңдерергә һәм үзе белән алып китергә телим. Мин көтәм менә безнең менә тормышыбызга, менә безне онытмасыннар. Без бит монда Рахимбай белән бик зур мәсьәләләрне күтәрәбез. Дөньяви мәсьәләләр. Кеше һәм дөнья, кеше һәм табигать. Анары онтырга кирәк түгел, монда бик зур тема бар, ул Антуан де Сент-Экзюпери. Безнең дөньяда тәртип урнаштырырга кирәк хәзер бүгенге көндә. Бу маленький принц темасы, син һәр көнне уянасың, үзеңне чистартасың, аннары чыгасың, табигатьне карарга, дөньяны чистартырга, Аннары менә Ильшат Рахимбай, ул бик батыр кеше, кыюк кеше, шая кеше, иркен эшли ул, күңелендә нәрсә бар. Шуңа күрә мин бик зур өметләр баглыйм бу әсәргә. Минем өчен бик мөһим кеше язмышы. Башыннан ахырына кадәр
өйрәнергә, нәрсәләр нинди кичерешләр булган, кемнәр нинди югалтулар булган. Минем өчен менә бу иркенләп эшләү ул шулкадәр рәхәт. Микеланджелоның шундый сүзләре бар: "Мои образы преследуют меня". Минем образлар минем арттан йөриләр, алар миңа бер качан тынычланырга, тынгыллык, берни тынгыллык җыкларга бирмиләр хәтта, Менә бу нәрсә минем өчен бик мөһим. Менә бу минем тормышым. Рәхмәт. Бу инде бер зур премьерларның берсе, миңа калса, иң зурысы булмаса, прокат масштабында бөтен Россия буйлап. Һәм шуңа күрә мин өметем беренчедән татар фильмына ниндидер этәргеч булыр. Илшат барыбыздан да иң кыен юлны сайлады, миңа калса. Ул кино юлын, театр оештыру мәсьәләсендә җиңелрәк, театрлар бар, театрлар яшәп килә. Менә фильм ул иң авыр юлны сайлады һәм мин аңа бик зур уңышлар телим һәм өметләнәм. Илшатның менә бу фильмнан соң инде ул хәзер аңа тәкъдимнәрдән күбе булмас дип. Карагыз әле нинди эчемлекләр бар. Микулай, облепиха имбирь апельсин содовая, Анфиса, садовая вишня, игристая. И внимание, третье, я не буду перечислять, какие компоненты там, потому что там есть алкоголь, но квас и сливочный пломбир присутствует тут. Вот такие вот напитки приготовила премьера. Менә шушындый эчемлекләр премьера әзерләде безгә. Алга таба дәвам итәбез. Киттек әйдә. Минем өчен бу фильм Илшат Рахимбайның фильмы буларак бик мөһим, чөнки мин үзем аның бер фильмында катнаштым, Әпипә фильмында, һәм мин түземсезлек белән бу фильмның премьерасын көттем. Ягъни хаят килеп җиттек, Аллага шөкер. Мин мәсәлән үзем яртылаш дип әйтәм, Крэшин кызы буларак. Вероника да безнең Крэшин кызы. Шуңа күрә безнең өчен шушы фильмда булу бик мөһим. Чөнки монда Крэшин халкының тарихы чагылачак. Крэшин халкының җырлары яңгыраячак. Илшат Рахимбайның барлык эшләре дә ул үзенчәлекле, бик уникаль дип әйтәсе килә. Һәм инде бу фильмнан да ниндидер уникальлек көтәм. Илшат, сиңа күп уңышлар телибез. Гурурланабыз синең белән. Я хочу, чтобы либо рыдать, либо смеяться, либо прям радоваться. Эмоции жду. Да, больше чего хочешь, радоваться? Порыдать. Все. Могу? Да, Спасибо. Мин нәрсә көтим? Мин әйбәт көтәм. Бу трейлер. Аңларга кирәк. Бу трейлер, конечно, әйбәт булыр дип уйлыйм. Тем более анда бит үзе уйный, сугару күп үзе уйный. Ул бит инде бөтен дөньяга танылган актер. Шуңа күрә ул анда әйбәт сайланган. Ул Рахимбайның, конечно, дөрес табышы. Менә аның трейлерына как раз шул Микулай әйбәт инде. Ну, я жду, что этот фильм будет серьезный, заставлять людей будет задуматься, прежде всего, над своей жизнью, над тем, что происходит в нашей жизни. Вот. Такое ощущение, как будто вы знаете, да? Ну, съемки проходили в нашем храме, частично часть фильма, вот, поэтому я здесь. Да. Мне кажется, фильм должен получиться. Должен быть такой хороший, серьезный фильм, который, ну, как говорят, останется в истории кинематографа. Да. Я жду от этого фильма того, что все посмотрят на нашего молодого режиссера Ильшата и тоже захотят снимать кино. Вот так вот. Я считаю, то, что он из нового поколения, первооткрыватель, и что огромное количество молодых должно посмотреть на него и такие: вот же, можно же, надо же. Вот так вот. Я жду этого от фильма. Biz kütübüz mощный film. Bizning менә бар легендалар, legendalar isen şokta. Biz менә алар белән таныш, biz алар белән менә аралашабыз. Безнең өчен Илшат ул бик талантлы егет. Әле аның турында китапларда да язачаклар. Шуңа күрә без бик шат менә шу чорда яшәгәнебез өчен. Biz Рахимбайны күптәннән беләбез. Ул бик талантлы егет. Biz аңа барлык уңышлар телибез. Киләчәктә менә Салават әйтмешли, аны бөтен кеше беләчәк. Безнең татар халкы ул менә җанын биреп, шушы татар мохите белән янып яши торган, эшли торган кеше. Ну, я жду что-нибудь такого неожиданного, чтобы меня удивило. И чтобы я ушел офигевший просто. Не знаю, оправдает Илшат Рахимбай мои ожидания или нет. Вот и увидим. Нәрсәләр баглыйсыз? Яхшы кино баглыйм нәрсә. Мин чөнки Илшатка бик ышанам. Илшатны бик хөрмәт итәм.
Шуңа күрә минемчә ул начар кино төшерә алмый. Бу менә Татарстан өчен шундый зур премьераларның беренчесеме, әллә инде Күктау аны инде әллә качан узгандыр инде? Күктау мондый күләмдә әлбәттә тәкъдим ителмәгән. Кызганычка каршы ул ничектер онытылып бара. Минемчә иң беренче татар киносы ул Күктау. Син үзең нәрсәләр көтәсең әлеге премьерадан, әлеге кинодан? Ну, дөресен әйткәндә, минем теге әзрәк шундый паника башланды, курку башланды. Соңгы вакытларда фильм катлаулырак түгелме икән дип уйлый башладым, чөнки теге без сценаристлар белән утырганда рәхәт бит инде. Әйдә, менә мондый катлам, әйдә менә мондый слой, әйдә мондый герой кертеп җибәрәбез. Безгә кызык теге кеше белән уйнарга сыман шикелле. Аннары без аны төшердек, аннары без аны җыйдык. Хәзер минем әзрәк паника башланды. Бүтән кешегә дә шулай кызык булыр микән дип әйме. Менә инде чыкты берничә шәһәр: Мәскәү, Питер, Екатеринбург, Новосибирск менә кичә булды. Һәр очрашудан соң кешеләр кала сөйләшүгә. Бу фильмның, фильм турында сөйләшергә. Мин аңлыйм, что кешеләр әллә нинди катламнарга кирип китеп, баш милләрен кытыклап, чыгып, Үзләре тирәнрәк фикер йөртә. Үзләре дә миннән дә тирәнрәк фикер, яларның сораулары һәм сорауларга бирә торган үз җаваплары шуң хәле кызык, мин аңлый башладым, что фильм чыннан да кешегә ошый. Аның исеме Микулай иде, баштан гайме, әлеге әсәрнең гайме. Әйе. Син үзгәртергә теләмәдеңме? Әсәрнең исеме, мәсәлән, Федор индеме, мәсәлән, Алексей дип индеме. Дөресен әйткәндә, Микулай минем башында һәрвакыт булды, ә менә инде фильмны кинопрокатка барып җиткергәч, дөресен әйткәндә, миңа тәкъдим итүчеләр булды, үзгәртмәкче булганнар иде фикеремне. Но мин үз фикеремдә калдым, чөнки Микулайның ул вакытка инде үз кеше җыелган иде. Кеше аны турында ишеткән, краудфандинг булган иде. И Виктор Иванович Сухоруковның постердагы йөзе Микулай исеме белән бергә бердәмлектә булганда, миңа калса, ул исемне беренчеле үзгәртергә кирәкме дигән. Вот үз сүземдә калдым.